Исәнмесез, кадерле подписчикларым, хөрмәтле милләттәшләрем, якын дусларым, туганнарым. Минем җырларымны яратып тыңлаган, минем иң минем өчен иң кадерле булган җырларымны, иҗатымны яратучыларым. Менә бүген 21 январь кич җитте. Аллага шөкер, тагын бер көн үтә. Менә бүген ике яңа җырыма ноталар эшләп, ниләр эшләп миңа җибәрде дустым. Хәзер шуның берсен сезгә җырлап ишеттерергә дигән исәп бар. Бу җыр бик күңелле җыр, бик мәхәббәт җыр инде. Бүләк ит дип атала. Яңа гына язылган, менә беренче тапкыр сезгә җырлап күрсәтәм. Игътибар белән тыңлагыз, үзегезнең фикерләрегезне язырсыз, ярыймы, комментарийларда. Бик матур җыр инде, менә тыңлап карагыз әле. Җырчы дусларым инде ошатса алыгыз, җырларсыз, бик матур хит буласы җыр инде бу. Хит буласы җыр. Бигрәк тә җегетләргә, инде җегетләргә, кызлар өчен җырлай торган җыр бу. Менә тыңлагыз, миңа фикерләрегезне язырсыз, ярыймы? Матур кичләр телим барыгызга да, э, кичләрегез күңелле узсын. Якыннарыгыз, туганнарыгыз, галичләрегез белән бергә-бергә утырып тыңлагыз. Рәхим итегез. Бүләк ит. Ирек Габдрахманов көе һәм сүзләре. Чын күңелдән сине көтәм бит. Язсы миңа бер сүз киләм дип, Яннарыма үсеп килеп җит. Карашыңны миңа бүләк ит, Кайнар мәхәббәтең бүләк ит, Назлы хисләреңне бүләк ит. Диңгез төсле күзләреңне миңа бүләк ит, Син үзеңне миңа бүләк ит. Кайнар мәхәббәтең бүләк ит, Назлы хисләреңне бүләк ит. Диңгезсез күзләреңне бүләк ит, Син үзеңне миңа бүләк ит. Әйтче инде җаным сөям дип, Сөю утларында киям бит, Аппак чәчәк аткан язларың. Шул язларны миңа бүләк ит, Кайнар мәхәббәтең бүләк ит, Назлы хисләреңне бүләк ит. Диңгез төсле күзләреңне бүләк ит, Син үзеңне миңа бүләк ит. Назлы хисләреңне бүләк ит. Син үзеңне миңа бүләк ит. Синең өчен генә тудым бит, синең өчен генә яшим бит. Күзләремә карап елмай да, син дә миңа бәхет бүләк ит. Кайнар мәхәббәтең бүләк ит, Назлы хисләреңне бүләк ит. Диңгез төсле күзләреңне бүләк ит, Син үзеңне миңа бүләк ит. Кайнар мәхәббәтең бүләк ит, Назлы хисләреңне бүләк ит. Диңгез төсле күзләреңне бүләк ит, Син үзеңне миңа бүләк ит. Диңгез төсле күзләреңне бүләк ит. Син үзеңне миңа бүләк ит. Син үзеңне миңа бүләк ит. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, дусларым. Менә җырга карата тәкъдимнәрегезне, киңәшләрегезне языгыз. Җырчы дусларым, әгәр ошаса, э, языгыз, э, җырны алыгыз, җыр пока свободный. Э, контактларга ниләргә языгыз. Бик матур җыр килеп чыгачак, хит чыгачак бу җырдан Алла бирсә. Үзегез теләгән аранжировка эшләтеп, үзегезгә нинди ни кирәк, шуларны итеп, үзегез җырларсыз. Барчагызга да исәнлек телим, дусларым, сәламәтлек телим, самый главный сәламәтлек. Сәламәтлек булса барсы да була, кәеф тә яхшы була, э, яшәү дә яхшы була, иртән торуга күктә кояш та балкып тора, сәламәтлек кирәк. Сәламәтлек булмаса, алар берсе дә күзгә күренми. Шуңа күрә исән-сау яшик, сәламәт яшик, бергә булыйк, бергә яшик. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Көтеп калам. Яңа җырлар э, булачак. Һәр вакытта шушы каналда куеп барачакмын. Каналга язылмаганнар, язылыгыз. Э, бергә булабыз. Әгәр җырларымны яратасыз икән, рәхим итегез.